Алла Тәгалә Коръәни Кәримдә ва кулле шәйин каддәрнәһу тәкъдирән ди. Ягъни бөтен нәрсәне, бөтен шәй, шәй дигән сүз бөтен кечкенек кенә дәрәҗәдәге булган бөтен нәрсә. Нәрсә дигән төшенчәгә җавап бирә торган әйбергә шәй диләр. Ягъни ул безнең телебездән төшеп калган бүгенге көндә, ләкин инде гарәп сүзе булса да, безнең телебездә дә булган, кайбер халыкларда сакланып калган. Ләкин һәрбер нәрсәне үз тәкъдире белән яраттык, ди Аллаһ Субхану ва әйтә. Һәр нәрсәнең тәкъдире бар. Шуңа күрә иман муфассал, ягъни кабул ителә торган шушы алты өлеше безнең гыйбадәт исламиядә күрсәтелгәнчә җиде өлештән тора торган иманның төп иманның баганалары, өркеннәре иман муфассал дип атала. Шуларның да берсе Әмәнту билләһи дигәннән соң вал кадәри. Ягъни тәкъдиргә дә иман китердем ди. Хайрихи ва шәррихи мин Аллаһи Тааля. Хәерле тәкъдирдә язмыш, ягъни хәерсезе дә, начарлыклары да, бөтенесе дә Аллаһ Тәгаләдән. Һәрбер нәрсәнең бу дөньяда Югары дәрәҗәдәге галактикалардан, бөтен шушы фәләктән, фәләк космос дип әйтик, бөтен фәләктән башланып кечкенек кенә микробка кадәре бөтенесенең дә тәкъдире бар. Һәрберсе үзенең тәкъдире белән яши. Шуңа тәкъдире белән яшәгәнгә күрә берсе берсе белән катнашмый, берсе бер-берсенә тими, һәрберсенең үзенең юлы бар, үзенең тәкъдире бар. Аллаһ Тәгалә сызып куйган, билгеләп куйган һәм шушы юл белән бара торган бер төгәл итеп бара торган бер юлы бар. Һәр нәрсәнең.